Татар халык дастаны Бурихан. Бурихан bir кол иде, сайраса бол иде. Буриханы үлтергәле Түрә мырза кул бирде. Буриханның тунының якасы кынды сирде. Буриханы үлтерделәр ике туган агасы. Бурихан ул хан иде, башында тастар иде. Буриханы үлтергәле Түрә мырза кул бирде. Буриханның атлары, кесәсендә хатлары, чыгып каран Төркистанны, өмәт эсен сатлары. Бүркем юк башымда, туганым юк кашымда. Бер туганым булса иде, елар иде кашымда. Буриханым әйтәде, көнне төнем тартады. Бүген кичә бер төш күрдем, нәйзә белән чәнчәде. Бурихан тун кипте, якасы кындыз иде. Буриханга кын ярашмай, койрыклы йылдыз иде. Бара-бара ел бастым, елым кадык каздым. Үзем казган кадыкма, үзем егылып үлә яздым.